Студиядә ике кеше. Алар бер-берсенә без алдан әзерләгән сорауларны бирә. Нәтиҗә билгесез. Әмма алар, һичшиксез, бер-берсен яңа яктан ачачак. Суефа, суефа, суефа. Син беренче. Ничә? Ну, мин җиңдем, мин сиңа юл бирәм. Ладно. Матурым, соңгы тапкыр миңа ни өчен ачуландың? Соңгы тапкырмы? Мин инде ачуламадым. Мин әзерәк көйсезләндем үзем. Кайчан син нишләп теге кызга карадың дип әйттең. Шунда гына, но мин аны бик сиздермәдем инде. Менә шунда. Дальше. Так. Мине беренче тапкыр күргәч, нәрсә уйладың? Дус кызларыңа минем турында әйткән беренче сүзләрең. Синең турында әйттем мин. Син бик матур сөйләшәсең кызлар белән. Бик матур карыйсың. Һәм Шуңа алдан эләккән имени шуның өчен. Ага. Һәм Теге подход таба беләсең инде. Э, бик добрый кеше, шуңа күрә шулайрак әйткән идем. Рәхмәт. Минем белән очраша башлагач, о, минем егетем блогер дип сөендеңме? Чынлап әйтергәме? Бәтәч инде инде. Э, сөендем. Сөен, андый сөенүче иде, чөнки мин Э, хыялланмадым да, уйламадым да, чтобы минем ирем блогер булды, шундыйрак мәсьәләдә. Э, сөендем үзеңнең шундый яхшы кеше булуыңа. Теге э, ниндидер артистмы син, юкмы, иң мөһиме кеше булуың. Шул аңа сөендем. Матурым, минем барлыгы ничә күлмәгем бар? Так. Синең барлыгы мин хәзер әйтеп бер 15ләп бардыр, 15-20 күлмәгең бардыр синең. Ни өчен дисәк, каян шундый сан, менә исеңдә булса, җәй көне Шәп акция булды теге бер кибеттә. Шуннан гына бер бишне алып чыгып киттек без. Шуңа күрә шуны үлчәп, әйтәм, точно бер 15-20 барды. Әле аның кайберләре килмәгәндер әле даже. Берсе генәдер әле. Анда чынлап та 70% скидка иде, шуңа күрә без алдык инде. Шулай бит әйме, шул тирәдән. Әйе. Санар, санар беләм бүген. Матурым, мәктәптә минем кушаматым нинди иде? Большой человек әле? Хәзер. Искә төшерим. Менә шулайрак шул. Дядь, ничек шулайрак инде. Җавабын әйтимме? Юк, хәзер искә төшерәм. Озак булыр инде ул, конечно. Что-то большой человек менә шундыйрак иде инде. Ну, әйдә әйтмим. Старый. А, старый, да. Да. Ни өчен, ни өчен старый, чөнки... Ну, примерно искә төште. Теге дусларымны гел өнди торган булам, болай эшләмәгез, тегеләй эшләгез, өйрәтә торган булганым. Шуңа күрә старый инде, имештер, карт, теге өйрәтәсең безне дип. Менә. Матурым, синең фикереңчә, минем иң яратмаган шөгылем нинди? Уйлап, уйлап бу сорауны уйла. Җавабын уйлап бир. Яратмаган шөгылең? Әйт инде алдагы сүзеңне. Мәсәлән, син бер нәрсә ватылса, нитмәсә, аны ясарга түгел, ә яңаны алырга. Как говорится, вакыт әрәм иткәнче, лучше яңаны алып куярга гына. Бу бер ялкаулык турында әйтелде. Юк, э, бәлки шулайдыр, э, но минем күбесенчә ни өчен менә бу сорауга, бу сорауга мин дә җавап бирим әле. Э, минем яратмаган шөгылем теге лучше ну купим новый дип әйтәм шулай дип әйтәм Әйе. ул күбрәк э, сез якындагы булучылар борч, борчылмас өчен чтобы аңлатырга что ул проблема түгел аны алып ну рәтләп тә була алып та була шулай әйтәм а Безнең өйдә кем борчыласың? Менә миңа тәмлүшкә исеме ошамый. Яңа сүз тап әле. Так. Мин сиңа песием дим. Песием дип алмаштырып була аккаунтыңны. Ну, син бит беләсең, ни өчен мин сине тәмлүшкә дип әйтәм. Шуңа күрә ул сиңа сүз ошарга тиеш. Бу инде сорау гына. Ә болай Песием, чибәркәй, ярый. Ну, чибәркәй, әллә ничек чибәркәй, чибәркәй. Без күбрәк, үзең беләсең, исемеңне уйлап чыгарганда, язылуын да карадык аның. Әйе. Ничек интернетта матур язылсын, күңелгә ятсын, татарча булсын. Син минем кайсы сыйфатларымны яратасың, ә нәрсә ачуыңны чыгара? Синең сыйфатларың иң беренче, син бөтен кешегә булышырга яратасың. Һәм кыюлыгым Мин күбрәк хәзер тизрәк әйтәсем килә, нәрсә миңа ошамый. Давай җибәр, манча. Миңа ошамый. Яхшы сыйфатларың күп диген, әйтеп бетерерлек түгел. Шуңа күрә әйдә начарга күчәбез диген. Юк, чынлап та хәзер теге сорауны биргәч соң сразу теге нәрсә турында уйлыйсың, шуны гына әйтәм. Әйе, выговаривайся. Әйе. Миңа ошамый. Ага. Синең өйрәтүең мине. Өйрәтүең? Әйе, кирәк булган вакытта өйрәтәсең мине. Тагын нәрсә? Тагын нәрсә? Ярар инде. Кайткач әйтермен. Ярар. Әйдә сорау бир. Аңладым. Алтынчы сорау. Мин пешергән кайсы ризыкны тәмсез булса да тәмле дип ашаганың бар? Бөтенесе дип әйтәбез. Хәзер әйтәбез. Юк, юк, шаяртам. Дөресен әйткәндә, мин үзең беләсең, мин туры әйтәм, әйме? Теге тозы булмаса, әзрәк тозы юк дип, әйме, аны хәтта әнигә дә әйткән бар. Хәзер инде мин аны беләм, әйтергә кирәк түгел икән. Үзең тоз саласың да, молча ашыйсың, әйме? Э, Болай ризыгыңны бик нык яратам. Ул- Оны гел үзем әйтәм. Үзем беләм, үзем пешергәч тә гел теге кешегә комплимент әйтергә кирәк, чөнки кеше дәртләнә, тагын да тәмлерәк, тәмлерәк, тәмлерәк пешерә. Шуңа күрә бик, бик тәмле. Рәхмәт. Ничек булса да бик тәмле. Так, тоже супер сорау. Минем өйдә ничә кепкам бар? Һәм иң яратканы кайсысы? Иң яратканы сарысы һәм ак барс дигәнен күп киясең. Ә, барысы синең кепкаларың Җиде-сигездер. Җиде-сигез тирәсе бар. Әйе, ну, шуны соңгы арада бүләк иттем, шуңа күрә Әйе. бишесе генә калды где-то, бишесе. Молодец. Яратканнарына дөрес әйттең. Конечно. Мине беренче тапкыр күргәч, нәрсә уйладың? Так, э, сине беренче тапкыр күргәч, без бит синең белән клубта таныштык. Башта мин сине урыс кызы дип уйладым. Чөнки синең кыяфәтең татар кызына охшамаган. Аннан соң э, мин сине нигәдер теге мин сиңа әйтә идем бит, болай карыйсың, карыйсың, дип әйтәм, бу мине эзли ахрысы әйтәм. Күзең болай итеп үтеп карыйсың. Оказывается, син просто начар күрәсең, ну теге бик просто прищуривалась, смотрела, кайсыдыр теге якта булырга тиеш генә дип. Аннан соң күлмәгең ошады бик нык. Синең төз матур гәүдәң. Все, әзрәк уйлар бар инде, бу кыз минеке була дип. Ну, кайда? Хыялый. Булды бит. Ой, булды бит. Менә шулай. Так, э, матурым. Син миңа соңгы тапкыр нинди кием сатып алдың? Сиңа соңгы тапкыр нинди кием сатып алдым? Носки. Мин шуны уйлап әйттем, носки бугай. Так. Носки. Ну, болай гомумән икебез бергә алабыз, не? Да, без һаман бергә алабыз. Носкиларың шәп. Калганын әйтеп тормыйм. Иң кирәклесе. Күттә җылы, якта җылы. Нормально. Все отлично, әйдә, син сорау бир. Так. Урамда чит егет минем белән танышырга тели. Синең реакцияң? Так, ну андый реакцияләр булганнары бар инде. Ну, теге. Минем реакция этот, мин ничек сиңа обычно әйтәм, бу малайның да вкус хороший дим инде мин. Исеңдә булса, бер мисал, э, мегада син өстә басып торасың, мин 5 Әйе. секундка банкка гына төшеп киттем, уже аңа уже толпой егетләр килә танышырга. Толпа түгел инде. Толпа дип әйтик. Так. Э, син кайтышка өйдә бардак. Реакцияң. Мин кайтышка өйгә бардак. Әйе. Бардак. Ну, мин бардак оештырдым. Кайтам да җыям инде. Сүзсез нәрсә эшлисең инде мин тагын. Була торган хәл. Гел гел көн саен ди. Так. Юк, мин бит не җыештырам. Бардак булмый диген инде. Да. Бит сорауга гел бардак дигән сүз Кайчан? түгел. Кайчан? Әйе, если мин чирләсәм, син обязательно ашарга да пешерәсең, өйләрне җыясың да. Матурым, ә, ничек уйлыйсың? Миңа так, или син сорау бирәсеңме? Юк, Ә, Юк, мин сорау бирәм. Матурым, миңа ябыгырга кирәкме? Или юкмы? Ә, Чын дөресен әйтәм, сиңа бик нык ябыгырга кирәк түгел. Менә моны Как гына обычно, бока, әзрәк кенә. живот. Әйе, менә шул тешләрне генә алып, менә шундый мощный. Короче, кирәк куябыз. Кирәк. Кирәк, кирәк, мин үзем дә беләм аны. Кирәк, только слишком түгел. Окей. Пару 20 килограмм, да? Да, да. Матурым, э, мин синең кайсы бүлегеңә аеруча бик нык сөендем? Аеруча. Соңгы тапкырлардан әйтимме или Гомумән? Гомумән. Синең бит инде AirPods кирәк иде. Бик теләгең бар иде. Мин сиңа шуны бүләк иттем туган көнеңә. Шуңа бик сөенгәнсеңдер дип уйлыйм. Җыр. Ошагандыр сиңа. Свидание на крыше сине прям бик эмоционально ниткән иде. Шулдыр дип уйлыйм. Дөрес әйтәсең. Гомумән, бөтен э, син бүләк иткән әйбер мине бик нык сөендерә, чөнки мин үзем гел әйтәм, эмоциональный человек, и күбрәк кеше үзем бүләк итәргә яратсам да, кеше бүләк итсә, мин прям кайфую. Шуңа күрә бөтен бүләгеңне яратам. Рәхмәт. Күп итеп бүләк ит. Мине эш сүз белән тасвирла. Җитез, матур, э, дерзкийның татарчасы ничек микән? Җитезләрнең шул бер сүздер инде. Дерзкий булсын. Олай икән. Әйтәләр бит, палец в рот не клади. Әйе. Теге Ну, син, кирәк э, вакытта инде. Чиратка бастырсаң, син чираттан теге арттан уже можешь алга күчәргә. Ярар, сатма инде. Шуның өчен мин сине яратам, шуның өчен мин сине сайладым. Әйдә, блогерлыкны ташлыйбыз дисәм, син. Ташла дим. Ташлыйбыз дисәм. Блогерлыкны хәзер инде ул элегрәк гел бөтен вакытны шунда уздырсам, хәзер алай түгел. Хәзер гаиләм, син бар әйме. Син дә беләсең, интернетта утырсам, инде мин теге блог өчен генә кайгырмыйм, эш өчен дә кайгырам әйме. Эшебез дә интернет белән бәйле булгач. Шуңа күрә миңа калса ташласак та бер әйбер дә үзгәрмәс, бәлки икенче сферада эш таб, теге эш түгел, икенче сферада үзебезне күрсәтербез. Шуңа күрә ташлама, ташламыйк. Мин супер сорау. Идеальный. Мин нәрсәгә акчаны күп тотам? Менә син ул сорауга сразу җавап бирергә тиешсең. Ну, миңа дип инде. Миңа, миңа, миңа дип. Миңа, миңа, миңа. Миңа, миңа, бөтен нәрсә миңа түгел инде. Мин үз-үземә алам вообще-то. Үземнең зарплатага. Э, вообще өйгә, продукциягә, бөт барысын да кирәк әйбергә генә. Икебезгә. Икебезгә дә. И миңа диген. И миңа. Так. Син минем кулымны сораган мизгелдә минем беренче уем. Так. Э, мин синең мин сиңа кул мин синең кулыңны сораганда, мин аны ике алдан инде уйлап йөридер идем. Чөнки башта мин аны Ришат Ришат Тухватуллин концертына итмәкче идем, анда туры килмәде. Мин Сочида булдым. Аннан соң инде туры килде Элвин Грейның теге дворецына спорт сараен җыйганда. Э, иң беренче куркмаган инде, уйландырган сорау иде, әйе дип әйтерсең микән? Чөнки э, Радика шалтыраткач, менә синең концертыңда кул сорыйсым килә дип, иң беренче сорау иде, әйе дип әйтер микәнсең ди. Ятка калмассыңмы дип әйтәм. Әйтер мин әйтәм, әйтер, кайгырмагыз. Шуңа күрә синең беренче инде э, син шуннан соң без бит синең белән сөйләштек. Син төш күрдеңме соң или уйлаганың бар иде как раз ул темага. Менә шундый матур җирдә менә булса, кызык булыр иде дип. Ну, Алай хәзер әйтәм. Әйдә, давай. Төзәтәм әзрәк. Э, иң беренче, вообще мин в шоке идем. Чөнки мин белмәдем, күрмәдем, уйламаган дигәндәй. Һәм икенчесе минем сразу, әйтәм, мин бит шулай теләдем. Чөнки мин анда 14 яшь иде где-то. ВКонтактеда бер видео чыкты. Мисал сөйләгәнем бар аны онытмасаң. Һәм бер кызны сценада кул сорадылар. И бөтен шулай кул чапты күп итеп. Я такая, әйтәм, блин, мин тоже әйтәм, шулай сорасыннар иде дип. Шуңа күрә минем хыялым чынга Ну бит ашты. моны синең сөйләгән юк, мин бит аны үзем теге. Әйткәнем бар инде. Юк, әйткәнең юк иде. Менә шул на сцене хочу дип беренче тапкыр ишетәм. Әйткәнең бар иде аннан соң. Минем мин теге Ә, сорагач. аннан соң инде, аннан Әйе, соң, әйе, әйе, То әйе. есть тому то, что Аңа хәтле әйткәнем юк иде. Әйе. Мин нәрсәдән куркам? Одиночество? Ну, әйе, шулай, бөтен кеше шуннан курка, әйе. Отпискадан дигән. Алай кызыграк була да. Әйе, шулай. Ага. Так, нәрсә ул хайлайтер? Хайлайтер? Да. Э, синең белән бергә яши башлагач, аның нәрсә икәнен мин беләм. Чөнки э, син теге сторис төшерәсең, а, кызлар, менә хайлайтер алдым, карагыз әле. Шуңа күрә ул инде теге ничек дип аңлатыйм, тәнне матур төскә кертә торган нәрсә инде теге. Аны макияж алдыннан итәләр бугай, юкмы? Хайлайтер. Или аны битне сөртә торган нәрсәме? Юк, наоборот, яркость бирә менә монда. А, лучше. Ну, син гел монда итеп күрсәтәсең бит. Бетми әле ул кара дисең, болай итеп торасың миңа. Это тоналка. Безгә шул бер хайлайтер инде ул. Тоналка. Күрсәтер идем, беткән. Так, бу сорауга син җавапны белерсеңдер, чөнки кичә мин чыгыш ясаганда, Идел яшьләр үзәгендә, мин видео караганда әйттем бу сорауга җавап. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Мин бит анда түгел идем, белмим. Син анда утырдың бит, видео караганда. Э, мин чыктым, анда түгел идем. Иң беренче кергәч тә куйдым мин ул роликны. Ну, ярар. Ну, хатта инде уйлап карыйм. Мин бит белмим кой. Лилия. Вообще Лилия дигән кызлар белән йөргән юк. Ну, охшаш. Ахыргы сүзләре әйт, поле булсын. Али? Юк. Ахыргы өч сүзе. Сүз, сүзе дим инде. Хәрефе. Гөлия. О! Менә бит. Теге, типа, сразу әйтмим әле. Әзрәк, типа, мин белмим дигән әйтим әле. Аннан соң Гөлия. Әйе, әйе. Әйдә, давай. Кызык сорау. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме ничек? Так. Менә кызганычка каршы, мин белмим шул. Соңгысын әйтә алам. Юк, кирәкми. Белмим. Берәр Иван? Шаяртам инде. Штапан? Кем? Василий? Юк. Ярар, булмасын. Белмик. Белмик. Әйдә, ябыйк ул теманы. Так, э, мин кайсы спорт төрен яратам? Футбол, хоккей. Мин бөтен спортны яратам, әйме? Мин бөтенсен карарга яратам. Так, Карарга яратасың. Шөгыльләнү турында язылмаган инде. Карарга яратасың, әйе. Карарга яратам. Йөгерүне карарга яратам. Пресс әйткәнне карарга яратам. Башка кешенең. Мин кечкенә чагымда кем булырга хыялланганмын? Шофер? Космонавт? А, колхозда калам доярка дидең син. Конечно. Дәвалаучы? Әйе. Все, супер. Так, иң яраткан төсем нинди? Сары. Сары. Тагын, тагын. Бирюзовый. Тагын. Самый иң яратканы сары инде син. Ярар, ярар. Молодец. Мин маникюрны ничә сумга ясатам? Так, э, бартер булганда инде мин сөенәм, акчам китми дип. Болай 1000 тирәсе, 6000, э, 6000, 600, 1000 тирәсе. Әйме? Дөрес, әйе. Э, Безнең синең белән иң яраткан сериал. Или монда синең, синең, синең белән иң яраткан сериал шулай булсын. Черная любовь. Без сериаллар кара... Син карыйсың, мин бик карамыйм инде теге. Чөнки Мин караганда, нәрсә булды анда? Нигә алай итте ул? Так, дөньяда дусларым, матурларым сүзен тыйсалар, подписчикларыңа кем дип эндәшәчәксең? Эндәшәчәксең? Чәкчәкләр дип? Эндәшәчәксең. Так, ничек дип эндәшим? Дусларым, матурларым дип теге патентны алсалар, авторствоны миннән. Уйлап чыгарам мин. Иптәшләрем, лайкларым дим, репостларым, комментарийларым, дусларым, дусларым, дусларым. Белмим. Кем? Василий кебек. Әйтәм. Аның авторствосын алам. Ничә иде ул? Ничә иде? Тәмсез! Так. Мин сорау бетте. Ага. Мин, а, мин Инстаграм аша ничә сум акча эшлим? Син Инстаграм аша ничә сум акча эшлисең? Миннән сорыйсың. Төрлечә була. Төгәл суммасын әйтә алмыйм. 30. 30. Айгамы? Елга? Монда төгәл сумма юк монда инде. Монда вакытына карап, э, Ну, айга да 30 юк инде. Инстаграм төп эш дип әйтеп булмый безнең. Ну, маникюр бартер белән булганда мин бик нык сөенәм. Үземнекенә. Ярар. Бик кызык булды бу. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Өйдә очрашуга. Очрашу. Ярар, бик кызык булды бу. Ну ты, конечно, вообще мочишь. Ну инде кызык булсын дип теге.